Язучы Рабит Батулла аклы-каралы фотосурәтләр саклаган хатирәләрне яңарта. Бүген Бөек Ватан сугышында һәлак булган татар язучыларының аянычлы язмышын бәян итә. Исән саулармысыз, хөрмәтле туганнар. Менә без тагын очраштык. Без татар йөзе дигән тапшыруыбызны дәвам итәбез. Менә бу Совет Татарстаны язучылары дигән китап. Монда бик күп язучыларның һәлакәте турында сүз бара. 37-нче, 38-нче 30-нчы елларда һәлак булган язучылар, татар язучылары. Сугышта һәлак булган, сугышта катнашмаган татар язучысы булмый. Аларның бөтенесе Кырым татарларында хисаплаганда 42 татар язучысы һәлак була. Икенче бөтен дөнья сугышында. Чынлыкта Кырым татарларының име бөтен язучылар берлеге һәлак була. Бездән 30-дан артык язучылар. Иң беренче китапны ачканда ук без Фәхрелислам Агиев дигән кешегә тукталабыз. Язучы менә ул Фәхрелислам Агиев. Иң беренче битне ачып җибәрә менә шушы кеше, балалар язучысы, журналист, газета мөхәррире. Ул Тамбов өлкәсендә 1887 елда туган һәм 1938 елда Совет төрмәсендә атып үтерелгән. Монда язылган 1938 елда вафат булды дип язылган. Ялган язылган. Чөнки вафат булды түгел, һәлак булды дип язарга кирәк иде. Вафат булды булса, урын җиргә ятып үзенең туганнары янында үлү. Төрмәдә үлгән кешене һәлак булды дип язарга кирәк иде. Менә шул кадәр истигъдатлы, ягъни талантлы балалар язучысы булып өлгереп килгәндә, аның гомере киселә. Әйтик, менә икенче битне ачабыз да Айдзак Аитов 1908 елда туган, 1941 елда сугышта һәлак булган язучы кеше. Инде өченче Әсхат Айдар дигән язучы. Әсхат Айдар 1906 елда туган, 1959 елда үлгән. Төрмәдә түгел, сугышта түгел. Ләкин Әсхат Айдар ул гаять батыр, ул разведчик була. Яраланмаган җире калмый аның име тылда йөри, ул фашистлар тылында йөри. Һәм инде монда кайткач, исән сау кайткач, ул Урта Азияга китә һәм яраларыннан һәлак була. Менә тагын Абдулла Алиш. Абдулла Алиш балалар язучысы, әкиятчы, шул кадәр яхшы кеше, миһербанлы кеше. Абдулла Алишны Германияның имперский суды гильотинага хөкем итә. Ягъни башын чабып үзеп үтерәләр аны. Балалар язучысын. Муса Җәлилче була ул име. Менә ул 11 кешенең башын, татарларның гына 11 кешенең башын имперский суд белән башларын чабып үзәләр. Димәк, бу татарлар Германияның хәрби көчләренә име тос салганнар. Димәк, алар име шул кадәр куркыныч янаган ки империягә, фашизмга име буларның башын кисмичә ярамый дигән. Менә шундый хәлләр, дуслар. Инде хәзер саубуллашырга вакыт җитте. Хуш чакагыз.